Ер хужаларса караш талап итә. Бұл турала бүгін Кырмыскалы районы Артемида хужалыгы нигезендә үткән басу көне семинар кәңәшмәһендә билдәләнде. Бүген ул Көньяк урманлы дала райондары өчен оештырылды. Авыл эшчәннәре алдында Башкортстан башлыгы Рөстәм Хәмитов телмәр тотты. Тармактагы төп мәсьәләләргә тукталып, ул сәсүлекләрне төрләндерү һәм мәгълүматты ханлы форматка күчерүнең әһәмиятен билдерәне. Басу көнен хәбәрсебез Рафик Әхмәтшин күзәтте. Кырмыскалы районы Вязовка авылы янындагы майданда авыл хужалыгының фәнни техник каданыштары күргәзмәгә куелган. Заманыбызда крестьяндың эше тулыгынча автоматлаштырылган. Башкортостандың уңдырышлы тупрактары хужаларса караш кына талап итә. Басу көне семинар кәңәшмәһендә катнашучыларны сәламләп, был фикерде Башкортстан башлыгы ла yetkirде. Рөстәм Хәмитов әйтүенчә, гадәти культураларны сәсү менән мавыгу вакыты үтте. Базар талаптарыннан сыгып сәсүлекләрне диверсификациялау, ягъни төрләндерү мөһим. Нужны рапс, лен, горчица, трамба и так далее. То, что вот последние годы как мантру мы повторяем. Займитесь диверсификацией. Провели день поля в Баймаке. Прекрасно растет за Урале горчица. Так, урожай хороший. Цена 30 тысяч. Я не говорю о том, что вот надо все бросить и всей республикой сейчас заниматься производством горчицы. Нет. Это и невозможно, и рынки нельзя, так сказать, не выдержать такого. И хлеб надо выращивать, безусловно. Но вот такие элементы новые нужно внедрять. Сәсүлекләрне төрләндерү хужалыктарга табыш алырга мөмкинлек бирә. Базарда майлы культураларның хакы югары ихтыяж да бар. Шишмә май һыгу заводы ла быел көйдә рапс орлыгынан май җитештерүдә яйга алырга исәп тота. Предприятие җитәкчелеге әйтүенчә, уны Европа берлегенә озату күзаллана. Был да сәсүлекләрне төрләндерүнең тагыла бер емеше. Басуда үстерелгән май шалканы орлыгынан һыгылган үсемлек майынан бия ягулык җитештерелгән. Гадәти соляркадан таза, арзан. Дөйем сәсүлектең 10% майлы культураларга бүлеп, хужалыкты тулыгынча ягулык белән тәэмин итү технологиясын әле үзләштерергә мөмкин дип белгестәр. Өстәвенә техниканы бул максатта хатта махсус көйләргә дә кирәкмәй. У двигателя только меняются прокладки, старые резинки меняют на силиконовые. И все, где низкое давление. А где высокое давление, там уже стоят медные, ничего не меняет. Башкортстан игенле, икмәкле төбәк, әмма уңдырышлы кара тупрактың үзенчәлекләрен, кадерен тулыгынча белеп yetkермәйбез дип билдәләнде кәңәшмәлә. Заманыбызда авыл хуҗалыгы мәгълүматлары ханлы форматка күчерелә. Бу уны анализларга, һөҗүмтәле идара итү карарлары кабул итәргә мөмкинлек бирә. Ергә хуҗаларса караш, тап шуннан башлана дип билдәләнде Башкортстан башлыгы. Һәм авыл хуҗалыгы министрлыгына бу юнәлештә махсус бүлек оештырырга кушты. Башкорт дәүләт аграр университетына яңарак алынган был корылма ер үзенчәлекләрен ентекләп өйрәнергә мөмкинлек бирә. Тикшерүгә алынган өлгеләрдәге мәгълүмат шундук ханлы форматка алына. Унан сыгып ел һайын тупракка күпме ашлама индерергә, ниндәй культура үстерергә, был майдандагы уңышты күз алларга мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә без Башкортстанда эш алып барыр алдан беренчедән без агрохимик анализ эше алып барырга тиешбез. Һәм шул агрохимик анализ алып, результатларын алып, biz уже төрле культураларны үстерергә тиешбез. Көньяк дала зона барлыгы 23 районды берләштерә. Дөйем алганда уларга Башкортстанда җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукцияның 40% тура килә. Уңдырышлы тупрак, яхшы һава шартлары һәм ергә хуҗаларса караш был күрһәткечте бермә-бер арттырырга мөмкинлек бирә диелде семинар кәңәшмәлә. Рафик Әхмәтшин, Артур Ханов, Виктор Миренков һәм Антон Барков. Яңалыктар, Кырмыскалы районы.